Исәнмесез, сентябрьгә кердек. Беләсезме, нинди иң мөһим кампания башлана сентябрьдә? Әбүнәчеләргә матбугатка язылу, гәҗитләргә, журналларга язылу кампаниясе элек дәррәү башланып китә иде. Кай вакытта? Августанда башлана иде. Быел һәм соңгы елларда моны белүчеләр бик аз икән. Кешеләрдән сорадым, башландымы, языла башладыгызмы август айында дигәчтен, бугай диделәр. Хәтта шушы медиа өлкәсендә эшләгән махсус җаваплы шәхесләрдән сораганда да, әйе, әллә качан башланды инде ди. Качан? Сентябрьдәме, августамы? Һәр хәлдә ул кампания декабрьнең уртасында тәмамлана. Шушы айларда киләсе ярты елда алыначак гәҗитләргә түләсәң, һәм аларның ничә тапкыр атнага киләчәген алдан әйтсәң, ул әлбәттә гәҗитләр, журналлар килеп торачак. Һәм үз өенә матбугат керткән кеше, ул бөтенләй башка кеше инде. Үзенең өендә телевизорда татарча, гәҗит журналдан татарча укыган, милләт белән кызыксынган кеше ул үз милләтендә кала. Безнең тапшыруларыбызда юаннар көзгесе дип аталып, милләт темасына багышланган газеталардан, ягъни атнага бер чыга торган калын, юан газеталардан кайбер мәкаләләрне искә алып китәрбез. Ватаным Татарстан газетасының соңгы юан санында бик кызыклы һәм кискен, кыю гына мәкалә бар. Ул үз балаларын инглиз телендә укыталар дигән мәкалә. Ягъни түрәләр, кайберәүләре әйдәгез татар телен укыгыз дип үгетлиләр, өндиләр, хәтта үзләре дә шунда эшлиләр. Һәм әдипләр дә бар, ләкин кайберәүләрнең балалары ул телне өйрәнмиләр. Һәр хәлдә инглиз мәктәпләрендә уку, гомумән инглизчә укыта торган урынны эзләү һәм хәтта чит илгә дә укытырга җибәрү галәмәте бар икән. Әлбәттә, бу кыю фикер, монда һәр кеше алай түгелдер, ләкин бу каршылыкны татар теленә каршы булган оппозиция вәкилләре бик хәтәр куллана. Шуңа күрә Ватаным Татарстанның мондый хакыйкатьне искә алуы минемчә эзсез калмас. Шәһри Казан газетасы, шәһәр газетасы булырга тырыша, ләкин аның укучысы һаман да әле вакытын авылда үткәрә. Бу санда хайваннар арасында аурулар елдан-ел арта дигән мәкалә ул баш ветеринария идарәсенең җитәкчесе урынбасары Айрат Гәрәев белән сөйләшү. Хайваннар арасында аурулар турында сөйләшү. Зур бер бит полоса ала. Күрше полосада чәчәк балы, юка балы, нурия балы дигән бик ямьле кызыклы мәкалә. Әйе, безнең татарлар шәһәргә килсә дә авыл тормышы белән кызыксына. Һәм бу теманы, авыл темасын, авыл хуҗалыгы темасын шактый мул гына итеп яктырта. Ләкин шәһәрне дә оныта дип әйтеп булмый. Бик мөһим бер тема, кичкенә генә булса да мөһим мәкалә. Ширатыңны көт балам дип атала, 3нче биттәге мәкалә. Онда 31 меңнән артык яңа урын булдырылган Татарстанда 5 ел эчендә дип әйтелә. Шулай да 2200 балага әле балалар бакчасында урын юк. Без инде бигрәк тә татар балалар бакчасы, татар балалары һәм Татарстандагы балаларның нинди белемне балалар бакчасына алу турында кайгыртып моны искә алабыз. Шушы мәкаләдә өметле саннар да китерелә. Якындагы 2 елда Татарстанда 29 балалар бакчасы төзеләчәк икән. Аңа ышаныргамы, юкмы? Ышаныйк инде, җитәкчеләр шуны әйткәч. Һәм анда 6000 балага урын бирелә. Ягъни балалар бакчасында татарча белем яки Татарстан турында мәгълүмат бирелсә, бәлки балаларыбыз үз теләкләре белән һәм милли гамга кушылу нияте белән балалар бакчасында да татар буларак яши башлар. Бәлки. Шәһәр тормышы дигәндә, Шәһри Казанның бу санында бер шәһәр тормышы турында бик кызыклы зур язма бар. 2 куш биттә Баку шәһәренә сәфәргә барып кайткан журналист Дилбәр Гарифуллин язган. Менә ичмасам мәкалә. Менә ичмасам Азәрбайҗанның баш каласы Баку. Андагы кызыклы урыннар, андагы һәйкәлләр, андагы холык, андагы татарча, азәрбайҗанча, русча сөйләшү турында мәгълүматлар. Менә шулай итеп, Казан турында да, Шәһри Казан гына түгел, башка басмаларда да язсыннар иде, ешрак язсыннар иде.
соклансыннар иде һәм ел язма, юлдан кайткач юл язма итеп тә ясыннар идегән теләк кала. Мәдәни җомга милләт турында яхшы мәкаләләр, кыю мәкаләләр яза. Бу юлы милли әдәбият яклауга мохтаҗ дигән мәкаләне баш мөхәррир Вахит Имамов язган. Ул Казанда үткән зур җыелыш турында кечерәк республикалар халыкларының язучылары, әдипләре Казанда җыелып әдәбият турында сөйләшкәннәр. Вахит Имамов бу мәкаләсендә шушы халыкларның әдәбияты турында гына түгел, теле турында, телеут, ненец, сами, бурят һәм башка милләтләрнең кайберләренең хәтта әлифбасы юк, китабы юк, мәктәбе юк. Алар юкка чыгу хәлендә, ягъни бу кискен фаҗигале хәлне бик кыю итеп тасвирлаганда шундый да фикер килә. Әгәр дә без йоклап утырсак, без үзебездә 2000ле телеут милләтенә әйләнергә мөмкинбез. Һәм безнең дә әдәбиятыбыз шулай юкка чыгарга мөмкин. Һәм безнең дәүләтебез бар, ул Россия Федерациясе. Һәм ул тиешле шартларны тудырырга тиеш дигән конституцияга таләп куелган. Менә шушы турыда шушы тирән эчтәлекле һәм кыю һәм җанны әрнетә торган язма бар. Милли әдәбият яклауга мохтаҗ. Милләтләр дә, туган телләр дә бөтен илдә яклауга мохтаҗ икән. Ләкин еламаган балага ими бирмиләр диләгән нәрсә. Ягъни милләттәшләр, бер милләт кешеләр, төрле милләт кешеләр үзләре сорамаса, үзләренең хәлен әйтмәсә, бернинди дә шанс булмаска да мөмкин. Шул ук мәдәни җомгада кызыклы, күңелле бер вакыйга. Рафкат Бахитов дигән рәссамыбыз бар. Ул тарих турында яза. Аның турындагы куш бит милли азатлык җырчысы дип атала. Татар тарихы, төрле гасырдагы булган тарихи шәхесләр, Гаспралы, Сөембикә, Габдулла Тукай, Каюм Насри, Шиһабетдин Мәрҗани, Олуг Мөхәммәд, менә нинди рәсемнәр. Бу турыда язган журналист Миләүшә Галиуллина Рафкат Бахитовның юбилей күргәзмәсе Хәзинә күргәзмәләр галереясында булды. Анда әлбәттә республика җитәкчеләре, министрлар килеп йөрмәсә дә, күңелле генә үтте дип әйтеп китә һәм шулай ук монда җитешмәгән җирләрне, ягъни мондый шәхесләргә, мондый иҗатка күбрәк игътибар кирәклеген әйтә. Шулай ук кызыклы шәхесләрнең, зур шәхесләрнең берсе Рүзәл Юсупов, академик. Аның турында мәкалә безнең гәҗиттә басылган. Ул үзенең юбилеен каршылаганда телебезне саклаучы һәм яклаучы галим дип аталып, игътибарны җәлеп итәргә лаеклы. Тәфсил итеп язылган, чыннан да тел турында андый зур шәхесләр, академиклар, тел турында язучы һәм эшләүче галимнәр күп түгелдер. Һәм ул үзенең бу шәхеснең сабакташлары, дуслары, шәкертләре турында әйтә. Фарсил Зиятдинов, Рауль Файзуллин аның сабакташы, шул ук Фарсил Зиятдинов, Әнвәр Шарипов, Фирдәүс Гарипова, Флюра Баязитова, Шәрифҗан Асылгәрәев, Ленар Җамалетдинов, Роза Ханнанова, Шамил Манапов, Калиф Фалитов, Лениза Галиева, Нил Гарифуллин һәм башкалар. Менә нинди шәхесләр шундый бер чәчәкләр букеты көлтәме булып үскәннәр һәм хезмәт итәләр. Ә хәзер безнең буынның яшьләре һәм киләчәк буыннар менә шундый мәдәни, рухи әдипләр булып үсә алырлармы һәм аларны без үстерербезме, юкмы дигән ният белән күрәсең безнең гәҗит бу олуг шәхес турында шундый мәкалә бастырган. Хәзергә сау булыгыз.